Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Җәйнең 2нче аен ваклыйбыз. Бу вакытта мәктәп балалары рәхәтләнеп ял итә. Ә мәктәпне төрле елларда тәмамлап чыккан укучылар, абый-апалар очрашып, мәктәп елларындагы хатирәләрне яңарта. Безнең музыкаль кайма хит парада катнашучыларның да мәктәп елларын тәмамлаганга ярыйсы ук вакыт үтеп киткән. Аларның күңелләрендә нинди кызыклы хәлләр уелып калган? Бүгенге чыгарылышта шул хакта белербез. Исемем Айваз Сабиров, без башлыйбыз. Бу атнада хит-парад баскычларын санауны Ландыш Нигъмаҗанова белән башлап җибәрәбез. Ландыш мәктәптә яхшы укыганлыктан һәм һәр вакыт үзен тырыш, акыллы укучы итеп күрсәткәнлектән маҗаралы хәлләр аны әйләнеп үтә торган була. Ә яхшы укучыга сыйныфта һәр вакыт почет, ише әзерләргәме, контроль эштә булышыргамы, яки болай гына симпатия белдереп чәченнән тартып алыргамы? Монда инде Ландыш беренче булган. Бүген дә ул беренче. Арттан беренче. Әмма барысы да алда. Кем белә, алдагы атналарда югары баскычларга менеп кунаклар әле. Ә хәзергә шушы позициядәге җырны тыңлыйк. Yarattım, min sina süygenim, üzülüp janattım, yağımlı qaraşı, şu alta uyları, tüze battı, tuttur yüreğime suyuğu, hazırinde uz-üzüme taballim uğrım, tüze battı, saklanıp mengege, günlerde süyüğüm, eğlengenim eylemge, merhabetin uğe, hisleri de yandırdı, düze battın, tuttur yüreğime süyüğe, hazirinde, huzuzime taballim uğrım, düze battın. Ундүртенче баскычка тукталабыз. Һәм биредә безне җырлы иҗади гаилә Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем каршы ала. Салават мәктәптә нейтраль укыган. Билгеләре 3-4, 4-3.
тәртибе дә шундыйрак булган аның. Соңгы арада җырчы тукталышта гел үзен укыткан укытучысын күрә башлаган. Шуннан соң туктап, аны барысы урынына илтеп куя икән. Әлеге укытучы үзенең укучыларына «Карагыз, Салават абыегызны, тәртипсез, укуга исе китми торган укучы иде, нинди кеше булды» дип аны гел үрнәк итеп куя икән. Гүзәлем мәктәптә рус телен яратмавы белән аерылып торган. Чөнки диктант язганда киткән 1-2 хата аркасында аңа гел дүртле эләккән. Һәм укытучының «Борчылма, бу бит жирный, шәп дүртле» дигән сүзләре гел ачуын чыгара торган булган. Аңлашыла, калган фәннәрне 5-легә укып, бер генә 4-ле чыгуы берәүгә дә ошамас иде. Бүгенге позициялар аларга ошармы, юкмы? Аларның эшләре. Безнең эшебез позиция номерын тапшыру һәм аларны җырлату. Әбиеңнең өйгә кайткач, Ой, блин, буларга бит илегә юнга килмәгәннәр. мин аңарга әйттем. Каралы, нишләп утыралар булар? Мин өйгә хуя. Буларны кергәч, мин бит бер туздырам бит. Шуннан бирле. Өйдә тәртип. Аңладыңмы? Ey, әкият сатма инде. Күчкәләр кайттык, юллар юк, нишләп утыралар? Хамача ишеп утыралар, шап катардың урамнарны күрәмәгәннәр. Бу нинди хәл бу чыгарга кирәк? Бар кыз, бар. Бабай. Инде. Көтмә. Yükten açsam kuzum bilmem nişik tuzim Qabatlana ötken günlerim Şuluk soğuk sabah yumağın kır koydan Niga gerek mina bu bela Ələsində minə oynab yürüdüyüm Dikşirəsin gündə eşimini Orub iyə qoydan şeydə qaynamağın İşte bunu uluyuq şoba Ay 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 Nişik yaşar biz Ay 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 Yalnız yaşamak ulay Ay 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 Nişik yaşar biz Ay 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 Yalnız yaşamak ulay Bir qarasaq uylab, riza bulub soylab Qavuşduq biz irkən tuyasab Şunun için canım durmuş yemin tatıp Birge yaşav gerek ut yanıp Ay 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 Məndiğe birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday Ay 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 Məndiğe birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday Ay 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 Məndiğe birge şulay Göbel. Neyden private күчәсе. Менә кызым минем килен булып төшкәндәй. Килен күрмәгән, килешеп торып. Әбисе. Төр, нишләп әтәдең шул куркытып? Әбисе. Нәрсә булды? Әбисе, мин сине шундый яратам. Ay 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 Məndiğe birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday Ay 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 Yaşarga yazsın Xıday
Алга таба атлыйбыз. 13-нче позиция. 13 санын ишеткәч, кемдер үзенең колакларында куркыныч музыка ишетә башлыйдыр. Ә менә Алимә Сафина әлеге музыканы химия, геометрия, алгебра һәм физика дәресләрендә ишетә торган булган. Юк, әлбәттә, бернинди музыка турында сүз бармый. Әмма әлеге фәннәрне Алимәнең җине сөймәве анысы факт. Урман күле турындагы җыр сузучы Алимә Сафинаның нинди дәресне үз итүе турында сөйләп тору урынсыздыр. Чөнки җырчы буласы кешенең музыка дәресен яратмавы сәеррәк тоелыр иде. Кыскасы, җырның исемен инде атадым, ә хәзер ул яңгырый да башлар. Ә без Алимәне хит-парадның 13-нче баскычына беркетеп куйыйк. Урман күле түгәрәк, килик җаныем бергәләп, сөюне сүз белән генә бетерә алмам сөйләп. Урманнары күлләре, алан тулы гөлләре, кеменең генә шуны күреп хушланмас күңелләре. Хисләр улы гүя урман, керсең адаша торган, син мине гашык итеп ихластан яраттырган, үзеңә караттырган. Урманнарда йөрербез, күлендә су керербез, гомергә без бергә дигән вәгъдәләрне бирербез. Урманнары күлләре, алан тулы гөлләре, кеменең генә шуны күреп хушланмас күңелләре. 12-нче позиция һәм биология. Бу ике сүзне нәрсә бәйли? Әлбәттә, Роза Мустафиева. Әлеге башкаручы мәктәптә укыганда бу фәнне күрә алмый торган була. Ни өчен? Чөнки укучы әлеге фәнне үзе өчен кирәк дип тапмаган. Бәлки эш укытучының үзендә булгандыр. Нигә булмасын, укучыга, Роза Мустафиевага әлеге фән авыр бирелә. Бигрәк тә бака белән төрле экспериментлар аның хәтерендә куркыныч төш кебек уелып кала. Ә хит-парадтагы позициясе ул төш түгел, ә чынбарлык. Һәм ирләр елы сүзсез композициясе әлеге баскычка теркәлә. Әгәр инде ирләр ялы икән, соран яшен күздән тамызып, юатмагы зинһар китегезсез, үзең генә ялгыз калдырып. Ирләр ялы сүзсез үз эшендә, сез аларга бер тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Ирләр ялый сүзсез үз эшендә, сез аларга бер тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Яратмыйлар алар күз яшьләрен, көчсезлеккә аны саныйлар. Юатулар килә яратудан, шуны бер дә аңлый алмыйлар. Музыка кайма хит-парады дәвам итә. Ә без 2 бирле саныннан торучы баскычта. Бу позицияда урын алучы Ришат Фазлыахматов дәрестә матур малай булып кына утырса да, тәнәфес җиткәч үзенең никадәр матурлыгын күрсәтә торган була. Ничек кенә шаярмый идек, укытучыларның түзгәненә рәхмәт, аларга һәйкәл куярлык дип сөйли Фазлыахматов. Ә шаяруларга килгәндә, утырган укучы янына шыпырт кына килеп, аяк киеме бауларын бәйләп, бер-берсенә бәйләп кую, урындыкка кнопка төзү, берсе дә калмый иде дип искә ала ул. Ә хит-парадтагы позициясына килсәк, бернинди шаярусыз Ришатка 11-нче баскычны бирербез.
Тик башта җырласын әлбәттә. Үткәнсеңдер әткәй, кайталмадым. Читтә йөртте язмыш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады. Ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән сайын акыл керә. Яш керәсең әткәй төшләремә. Сагышларым тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнегә. Кайткан сайын безне каршы ала. Үй каршында үскән миләше. Сагынабыз сине барыбызда. Кирәк чакта җитми киңәше. Унынчы позиция хуҗасы Эльмира Сулейманова да химия һәм физика фәнен яратмый торган була. 4 һәм 5-легә укып барган Эльмирага әлеге фәннәр ошап җитмәгәнлектән, ул алар белән берничек тә уртак тел таба алмый. 11-нче сыйныфны бетергәндә физикадан 3-ле чыгачагын ишеткәч, Эльмира куелып төшә. Әмма соңгы өмет тулы күзләре белән укытучыга карап, җырлап бирә. Нәтиҗәдә аңа 4-ле куялар һәм ул 3-леләрсез генә мәктәпне тәмамлый. Бүген дә ул безгә җырлап бирер. Әмма билге өчен түгел, үзенең лаеклы 10-нчы баскычы өчен. Язмышыңа кагылмасын, баланашысы балам, балакайым, баланашым, ашама бүргезіп, ашы баламның дәмнәре гөмергә калыр сеңеп, балакайым, баланашым, ашама бүргезіп, ашы баламның дәмнәре гөмергә калыр сеңеп. Узакламас карлар яуар, җыятыр баланын, язмыш юлы якты булсын, эй Худаем баламның, балакайым, баланашым, ашама бүргезіп, ашы баламның дәмнәре гөмергә калыр сеңеп. Сез музыкаль кайма хит-парадын карыйсыз. Әлеге дә баягы Айваз Садыров сезнең белән экраннар аша аралаша. Ә без чираттагы җырчыга туктамабыз. Әлеге баскыч хуҗасы Динә Валиева да алдагы җырчы кебек физика белән химияны өнәми торган була. Өстәвенә бу ике фәнне укыткан укытучылар да икесе дә өлкән яшьтә, икесе дә кырыс булуы бәлки Динәнең күңеленә ятмагандыр. Дәрестә тик утырмаучы малайларның башына шалт итеп указка белән менеп төшкән укытучы барлык формула кагыйдәләрне дә яхшылап ятлата торган була. Хәтта үзе әйткәнчә, төнге 12-дә уятып сораса да, сөйләп бирерлек итеп өйрәнгән Динә. Хәзер барысы да сагынып искә алырлык кына. Өйрәнәсе бердән-бер нәрсә ул җыр тексты. Ә җыр дигәннән Валиеваны бүген хыялларым клибы белән 9-нчы баскычка теркибез. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшә.
Минем улым, синең улымда. Язмышларга бурылышлары кертеп, Ходай бирә меннән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Хит-парадның экватор сызыгын бу атнада Илназ Бахка тапшырабыз. Илназ мәктәптә укыганда барлык фәннәргә дә нейтраль караса да, тәртибе аркасында кай вакыт иң яхшы укучы дигән исемгә дә лаек булгалаган. Ничек кенә шаярмый идек, ул вакытта барысы да кызык тоела. Булган хәлләрне искә алып, сыйныфташлар белән еш кына көлешеп алабыз диде Илназ. Шулай ук укытучылар да безнең шуклыкка ничек түзде икән, шулкадәр балаларны тыңлатканнары өчен, белем биргәннәре өчен аларга мең рәхмәт. Һәм тәртип бозгалаган өчен безне гафу итсеннәр дип өстәп куйды ул. Син минем туганым, мин синең туганым. Без туганнар бер үк нәселдә. Син матарда күңел, синең белән җиңел. Туган булгач рәхәт яшәргә. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар. Михаил туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар. Михаил туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгем. Яшәсәк төрле терәктә. Gül şəşəgin qıya, jimirləb qıya. Tuğan yaşı hər şah yürəkdə. Хит-парадны дәвам итеп 7-нче баскычта Илмира Нагыймованы җырлатып алабыз. Илмираның мәктәптә укыганда иң яратмаган фәне геометрия була. Ни өчен геометрия? Чөнки мәсьәләләр чишү, исбатлау кебек биремнәр Илмираның күңеленә ятмый. Барлык градусларны, калган вакыйгаларны яхшы белгән Нагыймова укытучы мәсьәлә чишергә кушкач, барыбер шише алмыйм дип бер кагаз бите алып, матур итеп рәсем ясаганын хәтерли. Хәтта әлеге рәсеме өчен укытучысы аны мактаган да. Мактаган, әмма барыбер билге куймаган. Ә хит-парадтагы җырна бәя булайрак булыр. 7-нче позиция. Шын күңелдән сөйгән яралар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Түгәрәк ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем
шундый юк. Алтын балдақлар бирештік біргене болсын инде. Ғөмір юлларын өтерге сайладым бары сені. Алтын балдақлар бирештік біргене болсын инде. Ғөмір юлларын өтерге сайладым бары сені. Бу позиция хәле дә алдагы җырчы кебек үк геометрия фәнен яратмавы белән аерылып тора. Сүз Рамил Әйметдинов турында. Шулай ук Рамилнең исемлегенә әле алгебрада керә икән. Калган фәннәрдән яхшы укыган Рамилгә укытучы ширик азагында эшлене дә күз йомып, тартып сузып кына куя торган була. Ә музыка педагогы Рамилнең дәрес калдыру аркасында шириккә шулай ук эшли чыгара. Кызык, ул вакытта минем консерваториядә укыячагымны белсәләр нишләрләр иде икән дип елмая Әйметдинов үзе. Ә җырлап йөрәячәген белсәләр нишләрләр иде? Хит-парад баскычларына керәчәген белсәләр нишләрләр иде? Соңгы сорауга җавап хәзер табылыр. Чөнки Рамил бүген популяр рәтендә 6-нчы. Кайттым әле туган авылыма, искә алып мәктәп елларын, саф хисләргә тулып алачакның, шаянлык үткән юлларның, саф хисләргә тулып алачакның, шаянлык үткән юлларның. Кайттым әле, сагынып кайттым әле, көтәм мине бөдрә юкәләр, балкыртлары, кунган чәчәкләре, хуш исләрен сипеп иркәләр. Кайттым әле туган сукмакларга, Миләүшәләр чәчәк атканда. Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлегенә дә старт бирик. Бу атна бишлекне Регина Тимербулатова ачып җибәрә. Әдәбият һәм башка гуманитар фәннәрне су урынына эшкән Тимербулатова математикага җиткәч кыенсынып кала. Күрәсең, ул үзенә кирәклесен генә өйрәнгән. Хатын-кызга беренче чиратта нәрсә белү кирәк? Әлбәттә, акча санау. Шуңа күрә Регина акча санаганда тигезләмәләр, гиперболалар кулланып тормый. Ул моны әби-бабалардан калган гадәт белән гади генә әйтеп башкара. Җырын ничек башкарыр, анысы инде үзегез күрегез. Һәм тиешле бәяне дә бирегез. Нигә минем тарафка тик бер күз салып үтмисең? Әллә чынлап күрмисең син, әллә юрыр дисең? Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың.
Алдагы җырчының яратмаган фәннәре исемлегенә физкультурада керә булып чыкты. Дилия Әхмәтшинаның математика яратмавы аңлашыла. Химияны үз итмәү сәбәбе дә үзенчәлекле. Лаборатор кабинетка районның 2нче башына барып җитәргә кирәк булу аркасында. Йөрергә ерак булу аркасында гына җырчы әлеге фән белән дуслаша алмаган. Ә физкультура белән уртак тел тапмавы ул да булса озынлыкка сикергәндә гел ахыргы урынны яулавы. Әхмәтшина үзен гел тиз хәлдән таям дип битәрли торган була. Аның каравы ул йөгергәндә гел беренче килгән. Димәк, аңлашыла, яхшы йөгерә, әмма начар сикерә. Нәтиҗә ул сикерә торган дистанцияны йөгереп узатырган булгандыр. Ә хит-парадка килгәндә ул бүген 3 позиция дистанция белән 4нче баскычны яулый. Йөрмә хисләреңне күңелен яратса түземсез. Бер мизгелдәй кыска гомерләрне сөйми яшәүләрең нигезсез. Алдама җанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Тиккәнем миндә, хаталамам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Бәйләмиңа сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын. Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын. Алдама җанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Тиккәнем миндә, хаталамам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Алга таба атлыйбыз һәм беренче өчлекне ачып җибәрәбез. Дамир Зиннатуллин химия фәнен шулкадәр яраткан, хәтта әлеге мәхәббәтне укытучыга да аңлатырга мәҗбүр булган. Аптырамагыз, барысын да кире мәгънәдә кабул итәргә кирәк. Кыскасы, әлеге фәнне өйрәнүче Зиннатуллин ни сәбәпледер химия укытучысының урындыгына кнопка тизеп куя. Ни булганын үзегез дә чамалыйсыздыр. Киреп утырган укытучының ничек кычкырганы шулай ук аңлашыладыр. Кыскасы, Дамирны завуч бүлмәсенә дәшәләр. Әлеге почетлы кунакка завучның тәрбияви нутык сөйләве. Бу вакытта Зиннатуллинның Шрек мәчесе кебек күзләре белән астка карап торуы да күз алдыгызга килдеме? Бу вакытта утырырга кушсалар да, химия укытучысы да Дамир кебек үк басып торган. Ни өчен икәнен шулай ук әйтеп тору урынсыздыр. Син дип йокыдан уянам, син дип үтә көнемдән. Сандугач җырыннан ыткан матур сүзләре телемдән. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе җырымның. Син ул яктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе җырымның. Син ул яктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Син булганда партлан атлар, гүя минем миңемдән. Кояшым булып балкыйсың, тормышымның күгендән. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе җырымның. Син ул яктым аягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң шишмәсе күңелемнең, моң шишмәсе җырымның. Син ул яктым аягыдыр, минем бәхет ярымның.
Музыкаль кайма хит парадының икенче баскычына да килеп җиттек. Хит парадның исемен химия яратмаучылар дип куйсаң да була. Ни өчен дигәндә, һәр икенче резидент әлеге фәнне яратмаган. Әлеге позицияда урын алучы Рәниф Вахитов та шулар исемлегендә. Вахитов химияны ни өчен яратмаган? Онсына мәсьәләләр һәм үтә дә катлаулы химик элементлар гаепле. Ә менә яна торган, шартлый торган төрле элементлар белән тәҗрибәләр ясау Рәнифнең күңеленә куш килгән. Әмма водород шартлатам дип бераз гына күләмне бутау нәтиҗәсендә җилләтү шкафын күккә ишерә язган Вахитовка бүтән андый элементлар тапшырмаганнар. Ә без аңа нәрсә тапшырдыбыз? Әлбәттә хит парадының көмеш позициясе. Борчылмагыз, барысы да яхшы. Бернинди дә шартлау булмаячак. Күпме еллар кичәм инде сагыш диңгезен, сине югалтып йөрим мин кичен көндезен. Ай кояшта булсам да барыбер тамашапмын, күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын. Ай кояшта булсам да барыбер тамашапмын, күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын. Кешкенә югалтып йөрим, табылый инде үзеңне күрим. Ай кояшта булсаң да барыбер тамашапмын, күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын. Ай кояшта булсаң да барыбер тамашапмын, күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын. Йөрисең сөеклем бер генә күрен, күрү белән әйтер идем йөрәгем серен. Беренче позицияга да килеп җиттек. Алдыбызда абсолют лидер. Әлеге исемне бу атнада Фәрит Низамиевка тапшырабыз. Фәрит исәпләү белән бәйле фәннәрне яратмаса да, әлеге дәресләрдә вакытны башка укучылар белән бер рәттән берәр кызыклы эш белән шөгыльләнеп уздыра торган булган. Мәсәлән, кагазны вак кисәкләргә бүлеп, шуны ручка көпшәсеннән ату. Мавыктыргыч гамәл. Әмма әлеге шөгыльгә Низамиев бераз гына ялгышу сәбәпле укытучының күзлек пыяласына атып җибәрү аркасында нокта куярга була. Билгеле, Фәриткә яхшы гына эләгә, әмма мавыктыргыч гамәлләр шиксез. Берсе артыннан берсе эшләп кенә тора идек дип искә ала ул. Инде җырына тукталып, җырчыга да почетлы беренче урынны тапшырсак та була. Насыйп яр клипы белән Фәрит Низамиев бу атнада җиңүче. Kızlarıpla iskeni jilik keylerini şeş tuzgıta deyip bilmedik. Koyağına barasak hani göresek de kışı küldürüple yürümedik. Balanlarına gana kapakan idim, karlar yav gitkeşim aldır edip. Bir kurdum da sina aşıp kabuladım, min ağına nasip yaradır edip. Balanlarına gana kapakan idim, karlar yav gitkeşim aldır edip. Bir kurdum da sina aşıp kabuladım, min ağına nasip yaradır edip. Utırdım labik yar şittine, sunun ağışlarını türmege. Yazganlarına bulsa ireşirimiz, şeşkeylerini şeşike ürmege. Balanlarına gana papakan idim, karlar yav gitkeşim aldır edip. Bir kurdum da sina aşıp kabuladım, min ağına nasip yaradır edip. Balanlarına gana papakan idim, karlar yav gitkeşim aldır edip. Bir kurdum da sina aşıp kabuladım, min ağına nasip yaradır edip. Менә шулай итеп ямьле җәй айларында җырчылар белән янә мәктәпкә кайтып, уку хатирәләрен
яңартып килдек. Җырлар тыңланды, җырчыларга позиция номерлары тапшырылды. Димәк, минем вазифам да үтәлде. Әлеге вакыт аралыгында сезнең белән мин Айваз Садыров идем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Thank you.